TV. Сәлем, хайырлы ял кечләре теләп, зәңгәр экраннар алдында барыгызны мин Лилия Гимәддинова сәламлим. Гадәттәгечә шоу-біз командасы сезнең өчен татар эстрадасының яңалыкларын туплап, сезгә җиткерергә әзерләп куйдык. Озакка сузмый аларны сезгә җиткерәм. Киттек. Татар эстрадасының бердән-бер чәчкәсе кызы Весна өчен тәрбияче, ягъни няня эзли. Концертлар белән чыгып китү сәбәпле кызыбызны калдырып китәргә кирәк. Үзебез белән юлга алып чыгу куркыныч, кичкенәбез өчен зыянлы да дип белдерде җырчы. Ноябрь айларында башланачак гастроль турына чәчкә шул рәвешле әзерлек башлаган. Беренче булып кызы өчен тәрбияче эзли. Әгәр дә сезнең арагызда белемле, балалар ярата торган бу өлкәдә күпме дә булса тәҗрибәсе булганнар бар икән, чәчкәгә мөрәҗәгать итә аласыз. Yıllar üttüler, yaşlığımı alıp gittiler. Kırpazılar kiri kaytırma, şingen güller şeşe katarma. Sağınam mı? Min sağınan göbek, sen de sağınasın mı? Belki min gene sağınamdı. Татарстан һәм Башкортстанның халык артисты Хания Фәрхи турында китап чыгару нияте бар. Бу хакта Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә аның истәлегенә багышланган «Истә калсын» дип исемләнгән 3 көнлек концертларында игълан ителде. Яраткан җырчыбызга багышланган концертлардан кергән керемне якыннары аңа багышлап китап чыгаруда тотачак. Китап чыгару идеясе тормышка ашса, аны киләсе елның 30 маенда җырчының туган көнендә филармония залында тәкъдим итү планлаштырыла. Baslarımın körüklerin, baslar ettilerine, dünya kulları girmesin kızlarının kudilerine. Basar sarışları, baslarımın dillerine, yolzarlıların yatılı garmıştır bir öğüne. Basar sarışlarına, baslarımın dillerine, yolzarlıların yatılı garmıştır bir öğüne. Танылган җырчы кызыбыз Мәликә Казакъстанның Казакъстан телеканалында Silk We Star дип исемләнгән халыкара музыкаль шоуында катнаша. Проект авторлары, җитәкчеләре үзләре Мәликәне әлеге чарага чакыра. Проектның беренче этабында Мәликә TMTV премиясының иң яхшы ремикс номинациясендә җиңеп чыккан Алматаның алмасы исемле татар халык җырын башкарган. Илебезнең хит җырын башкаруымны сорадылар. Мин Алматаның алмасы җырын җырларга булдым. Җырга аранжировщик Марат Мухин белән заманча рух бирдек. Казакъстанлылар аеруча яратты ди Мәликә. 3 ай дәвамында барачак шоу 12 этапка бүленгән. Проектта Татарстан, Башкортстан, Казакъстан, Азербайҗан, Төркия, Грузия, Кыргызстан, Үзбәкстан җырчылары катнаша. Телешоу әлеге илләрнең каналларында да трансляцияләнер дип планлаштырыла. Татар халык җырын Казакъстан җирлегендә яңгыраткан Мәликә өчен voit.kostyrk.kz сайтында тавыш бирергә мөмкин. On 16 декабрь көнне беләсезме нинди чара була? Әйе, татар җыры.
Быелны да бар татар эстрадасын шак катырып, гөрләтеп, иң шәп җырларны туплап, төрле номинацияләрдә җырчыларга алтын бар сыннары тапшырылачак. Оештыручылар белдерүенчә, быелны чара тамашачыларны тагын да шаккаттырачак. Яңа алымнар кулланып, кабатланмас чара булачагын белдерделәр. Грандиоз чараны күрми калма. Кил, пирамидада очрашырбыз. Bizne hamon yollar yurta, ufuklarga taба irta. Buranlarda jırsız olsa, canga жылы. Yoldaşakta yoldaş bullar, mehnatlерден saklap kallar. Doğru yoldaş bizning tatar jara. Yoldaşakta yoldaş bular, mehnatlерден saklap kalır. Doğru yoldaş bizning tatar jara. Birinchi xotin-qiz parodiya ustasi Alsu Farakshina әни булды. Бу хакта ул Instagramында хәбәр иткән. Алсуның кызы 7 октябрь көнне 9 сәгать 35 минутта дөньяга килгән. Баланың авырлыгы 3300 грамм, буе 50 см. Зур беләге өчен Аллаһыбызга рәхмәт. Бүген без бик бәхетле әти-әни булдык дип язган артист үзенең аккаунтында. Без Алсулар гаиләсен әлеге мизгелләр белән котлыйбыз. Сабыйны сау-сәламәт булып, тигез канат астында үстерергә насыйп булсын. Шишмәнең бар сандугашы, күпләрнең карылышы. Өзеле беләр сагынганда, яннарыма да булсаңчы. Шут, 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 шут. Сайры, сайрыдан тугаш, әллә шулай аңлатамы? Сөйксен сандугаш. Шут, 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 шут. Сайры, сайрыдан тугаш, әллә шулай аңлатамы? Сөйксен сандугаш. Яңа клип көтәсезме? Менә күрсәтмим. Клиплар бетте. Шаяртам билгеле, бездә клиплар бер кайчан да бетмәде, бетми һәм бетмәячәк. Чөнки TMTV продакшналарны төшереп тора. Менә чираттагысы. Yazlar житсе алмагашым төрүнө ок шешекке, yazlar житсе алмагашым төрүнө ок шешекке. Уртак сүйүү илсин биздин бакытлуу келечекке, уртак сүйүү илсин биздин бакытлуу келечекке. Олмасы олмасыла олмалары балгына, олмасы олмасыла олмалары балгына. Гүмүрлүккө сүйдүм сени яндарымда калганда, гүмүрлүккө сүйдүм сени яндарымда калганда. Олмасы олмасыла олмалары балгына, olmazsa olmazsa olmaları balgına. Gümrülükке süydüm seni yanlarımda kalgına, gümrülükke süydüm canım yanlarımda kalgına. Bit ışlarım olsa senin olma köbektu gerek. Bit ışlarım olsa senin olma köbektu gerek. Yüreğime aşıp girdin buldun mellek kubelek. Yüreğime aşıp girdin buldun mellek kubelek. Olmazsa olmazsa olmaları balgına, olmazsa olmazsa olmaları balgına. Gümrülükke süydüm seni yanlarımda kalgına, gümrülükke süydüm canım yanlarımda kalgına. Seni kötüp bağırkayım kerirmen gözlerime, seni kötüp bağırkayım kerirmen gözlerime. Süyü utları qabızdın sen benim yüreğimde, süyü utların qabızdın sen benim yüreğimde. Olmazsa olmazsa olmaları balgına, olmazsa olmazsa olmaları balgına. Gümrülükke süydüm seni yanlarımda kalgına, gümrülükke süydüm seni yanlarımda kalgına. Söylesem küzgün
Көзгө жилге үпкенерсең, сөйләрем сөйләсәм көзгө жилге. Сөю ялканым яндырса, ничек яшәрсең җирдә? Сөю ялканым яндырса, ничек яшәрсең җирдә? Алмасы, алмасыла алмалары балгына. Алмасы, алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Алмасы, алмасыла алмалары балгына. Алмасы, алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Гомерлеккә сөйдем бит син кая киттең? Кал инде җаныкаем. Алмасы, алмасыла алмалары балгына. Алмасы, алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Гомерлеккә сөйдем җаным яннарымда калгына. Татар эстрадасының кабатланмас тавыш иясе, Татарстанның ат казанган артисты Филүс Каһировның бүген бар серләрен беләбез. Ничекме? Дамир Зиннатуллин ярдәмендә. Ул Филүс белән бик кызыклы вакыт уздырган һәм әңгәмә корган. Карыйбыз. Сәлам дуслар, Шоубез командасында бүген кунакта Татарстанның ат казанган артисты, бик күп премиялар иясе, популяр җырчы Филүс Каһиров. Исәмсез? Сәлам. Шикәрләр. Сәламнар. Аллага шөкер, әйбәт. Ниһаять, инде ярты ел дигәндә синең белән дә күрешергә насыйп булды. Тотып карыйм әле, синме соң бу, үзең килдең микән? Мин һәрвакыт үземне үзем йөртәм. Менә балаларны берсен садикка, берсен хатынга калдырдым да, менә бүген килеп җиттем синең янга. Дуслар, бүген без Филүс белән мылтыктан, пистолеттан атырга өйрәнәчәкбез. Бәлки Филүс беләдер дә, ләкин инде безгә инструктаж үткәреп, рәхәтләнеп бер энергия чыгарып алырбыз инде. Син әзерме? 10 кунады. Әзермесең? Әзер. Иттек әйдә. Стрелять мы будем из пистолета Ерыгина. Это самый распространенный пистолет отечественный, калибр 9.19. Довольно мощный калибр. Вот, это минимально разрешенный калибр в нашем спорте. Спорт наш называется практическая стрельба. Минекеләрен ябыштырып куйдылар, күрәсең, ничә тапкыр килде. Менә синеке калды берәү. Синекеләр кара, синекеләр. Әйтәм бит, менә ябыштырып куйдылар. Нисеңа тидергә кушкач, берне генә тидердең. Молодец. Син скромность белән бик ни. Безгә шулай килгән бире, без сине өйрәтербез. Язылырмын мин сезгә. Хәзер карточкам бар. Менә бу син беренче тапкыр аттыңмы? Менә бу беренче тапкырга 1 инде ул. Менә икенче тапкыр килсәң, менә результатны күрәсең. Син үзеңдәге ничә икән беләсеңме? Дөресен әйткәндә 3ме, 4ме? Бу икенче тапкырга бит синең, әмма икенче тапкыр өчен бик яхшы нәтиҗә дип уйлыйм. Сине хәтта инструкторда мактады ахрысы. Аю, ата белмисең диде. Бүтән килеп йөрмә диде. Как нас оцените? Вообще, в общем. Первый раз очень хорошо. В принципе, вот если кто-то скажет, что в визитку легко попасть, пусть приходит, только вы предупредите, он не попадет ни разу. Нет, попасть на самом деле довольно сложно. С 10 метров, размер ее 10×5. То есть, ну, кто стрельбой занимается, тот понимает. Пистолет вообще считается самым сложным оружием. То, что вы умудрились попасть, это очень хорошо. Дуслар, хәзер инде Филүс белән аралашып алсак та була. Филүс, инде шундый сорау, җәйләр ничегрәк узды, ничегрәк ял иттең, кая булса да, инде булса да илгә бардыңмы? Бардым, июнь айында без дуслар белән 3 гаилә, оннан артыграк әле берәм-сәрәм ялгыз адәмнәр дә безнең белән барды. Инде аны милләттәшләребез күргәндер. Төркия шәһәренә бардык. 18 кеше идек барыбыз да, балалар белән рәхәтләнеп ял итеп, көчләр алып кайттык. Гаилә, тулы гаилә белән кичкенә бәби белән дә барырга туры килдеме? Безнең икенче малай туды бит инде, Рөстәм дип исем куштык. Һәм Рөстәмгә әле 2 генә ай иде, тулып та бетмәгән иде, менә шулай курып Ял итеп булдымы соң? Хәзер бит инде өйләнгән кеше буларак, 2 бала әтисе буларак, хәзер үзең өчен генә түгел, гаиләң ял итсен дә дип бирисең. Шуңа күрә нормально. Миңа калса, мин ял итәсен иттем, гаилә ял итәсен итте.
Канагат. Мин канагат. Инде хәзер синең шәхсән иҗатыңа килгәндә, яңа программа өстендә эшлисең, Инстаграмда да күрәбез. Гомумән ничегрәк әзерлекләр, ничегрәк репетицияләр үткәрәсеңме, кайчан башлап җибәрәсең, сөйләп җибәр әле. Менә узган елларда теге микрофонсыз җырлаулар да булды. Бу елда ниндидер менә шундый үзенчәлекле менә тамашачыга кызык булырдай көтелмәгән урында менә көтелмәгән фишкаларны күрсәтергә бу юнәлештә без эшлибез. Һәм тамашачылар миңа калса безнең концертларга килеп күрсеннәр. Алдан әйтү ул бәлки бик кызык та булмас. Микрофон дигәндән акапельный микрофонсыз җырлыйсың бит инде. Бу синең менә шулай әкрен генә фишка кереп китте. Үзеннән үзе килеп чыктымы? Яисә махсус син уйлап эшләдеңме? Концерт барышында кайчагында тугандай фишкалар. Келелек ул Туймазы шәһәрендә Башкортстанда халыктан бары тик бер записка килде һәм шунда язылган иде: "Филүсез микрофонсыз да җырлый аласызмы?" дип һәм мөмкин булса җырлап күрсәтегез дип мин инде микрофоннарны сүндереп алып куйдым да чыннан да Гөлшат Зайнашевның сүзләренә Рөстәм Яхин җырткан "Китмә сандугач" дигән җырны яхшы беләсез бит инде. Яраткан җырларымның берсе шушы җырны мин тамашачыга җырлаган идем һәм тамашачы дәррәү килеп басып кул чаптылар һәм ул шуннан соң инде безнең концерт программабызга бу күренеш кирип китте. Хәзер дә сизелде, фишкаларны ачасы килми, күрсәтәсе килми, әйтәсе килми. Аңлыйм, беренчедән тамашачыларга кызык булсын өчен. Икенчедән инде шулай безнең артистлар бер-беребезне карыйлар. Бәлки урлау дип әйтеп булмас инде, плагиат булырга мөмкин. Андый ишраклар белән күрешкән бармы, очрашкан бармы? Бар әлбәттә. Шуңа күрә дә инде менә мин бик әйтеп бетерәсем килми. Һәрбер артист бит ел сайын әзерләнә, ул ел сайын һәрбер артист үзенә ниндидер бер менә үзенчәлекле менә тамашачы менә аның концертында шулай булды дигән сүзләрне көтә. Шуңа күрә һәрберсе миңа калса үзара аралашканда үзләренең ни концертта ни күрсәтәсен әйтеп бетермиләр әлбәттә. Ул шулай дөрес тә, чөнки мин кемнәндер ишетсәм, мин дә бәлки шулай эшләсе килеп китер. Эшләгәннәр бармы? Эшләгәннәре бар. Мин эшләгәнем юк, ләкин миңа карап эшләгәннәре бар. Шуңа күрә ул бәлки теге ничек дип әйтим, эшләсәләр дә килмидер алай. Ләкин барыбер ниндидер теләк бар һәм ул уй аларны җибәрми. Шуңа күрә миңа калса әйтмәүләре артистларның бер-берсенә ул дөрес. Нормаль күренеш. Концертта менә хәтта менә шулай дип әйтергә кирәк миңа калса. Артистлар бер-берсенең концертына бик сирәк киләләр. Менә шушы кызыкларны күрер өчен димәк ниндидер бер артистның концертына барырга кирәк. Менә шушы кызыкларны күрергә. Шуңа күрә миңа калса концертта гына бөтен серләр дә ачылырга тиеш. Филис инде хәзер гаиләгә дә әйләнеп кайтыйк. Ул да булса синне кытларга була. Ярты ел булмагандыр әле, син инде әти булдың тагын бер кат. Ничегрәк ул менә тагын бер кат әти булдың? Ярты ел булды дисәң дә була. Ничек дип әйтим, беренче бала туганда әлбәттә дулкынлану, җаваплылык хисләре ул көчлерәк. Чөнки ул беренче бала. Икенчедән ничектер тигезрәк карыйсың, ләкин шулай ук көтәсең, шулай ук борчыласың тормыш иптәшең өчен. Инде бала да исән-сау булсын, тормыш иптәшең дә исән-сау гына тапсын дип төннәр буе йокламаган беренче тапкырда шулай булды, икенче тапкырда. Ләкин Аллага шөкер, тормыш иптәшемә бик зур рәхмәт. Икесендә карыйдыр ул. Икесендә исән-сау гына табып, инде гаиләбездә менә ике шундый зур бәхетебез дип әйтәм. Балай туганнан соң дөресен әйткәндә, ниндидер бер зур бүләк эшләрем дип әйтә алмыйм, ләкин ташлар, алтыннар кибетенә керергә туры килде. Нишләп Филүс болай кылана микән, аның хатыны кая карый микән? Балачактан мин дөресен әйткәндә җырчы түгел, ә минем бигрәк тә актер буласым килде. Дәвам итәрбез. Тормыш иптәшеңә икенче малайны бит инде ир-ат һәр вакытта көтә, бик тели. Тормыш иптәшеңә малай алып кайткан өчен нинди булса бүләк ясадыңмы? Булдымы икән андый моментлар? Безнең гаиләдә менә шулай, бәлки ул минем тормыш иптәшем миңа ошаган яки мин аңа ошаганмдыр инде, безнең теге уйларыбыз ничектер бер төрлерәк. Бездә бүләкне көтелмәгәндә шул бар. Менә малай алып кайтты да, менә шуның өчен яисә анда менә туган көндә һәм шуның өчен генә түгел. Бездә менә
ел әйләнәсендә менә бүген ясыйсым килә бүләкне. Бернди теге сәбәп тә кирәкми. Менә ясыйм шуны. Менә бүген чәчкә бүләк итәсем килә. Мен аны иртән торып чабып чәчкә алып килеп бүләк итәм. Аңа миңа калса ниндидер бер сәбәп кирәкми. Шуңа күрә безнең ел дәврендә менә шулай бүләкләр булып тора. Һәм балай туганнан соң дөресен әйткәндә ниндидер бер зур бүләк эшләрем дип әйтә алмыйм, ләкин шулай да теге хәзер әйтәм, теге ташлар, алтыннар кибетенә керергә туры килде. Үзе сайлап алды инде. Әлбәттә. Менә син әйттең безнең бит инде менә романтик дип аңладым инде мин сине. Ничә ел торасыз инде бергә? Быел дип әйтсәм, январның 5-ендә торуыбызга 5 ел була. 5 ел эчендә әле менә бу теге яшьләрдәге була торган романтиканы сез югалтмадыгыз дип әйтергә була. Юк, без бит беренчедән 9 ел очрашып йөрдек. Һәм 5 ел яшибез. Шуңа күрә безнең инде хәзер уртак тормышыбызга 14 ел. Менә синең тормыш иптәшең, гомумән сабыр дип уйлыйм мин нигәдер. Син һәр вакытта синең иҗатыңны яратучылар һәр вакытта да күбесенчә хатын-кызлар бит инде. Бик сабырдыр инде, әйме? Яисә була микән мизгилләр, сабыр булмаган мизгилләрдә. Әйтеп торам бит, без инде хәзер 14 ел бергәбез. Шуңа күрә төрле моментлар булгандыр инде тормышта. Һәрберсенә дә әгәр дә нервларыңны, әгәр дә теге бөтен көчлеңне топлап, менә син дөрес эшләмәдең дип кабынып китсәң, миңа калса бик яшәүләре җиңел булмас иде. Монда иң беренче бер-береңә әлбәттә ихтирам һәм хөрмәт. Һәм бер-береңне ярату ансы сүзсез инде. Ышану һәм ничек дип әйтәм, ул бит белә идем кемгә кияүгә чыгасын шулай бит. Әлбәттә артист кеше, ул сәнгать кешесе төрле рольләр башкарырга мөмкин. Әйтик, ул клипларда, ул җырлаганда, әлбәттә анда төрле кеше чәчкә бирә, төрле кеше сәхнәгә менеп хәтта биттән үбеп ала. Һәрберсенә шуңа күз салып, SMS язучылар да бар. Һәрберсенә шуңа игътибар итеп, миңа ачу чыгарса, миңа калса ул 14 ел бәлки бергә була алмас идек тә. Һәм 5 ел инде законлы бракта тора алмас идек тә. Шуңа күрә миңа рәхмәтле, ул яктан урыслар әйтмәшләй лояльны карый. Һәм мин үзем дә теге артык ниндидер кыланулар булдырырга тырышмыйм инде. Төрле рольләр башкарырга туры килә. Ул да булса менә Гөлназ Солтанова белән сез төшергән клипта менә дөрестән дә чын мәхәббәтне уйныйсыз. Бу нинди булса теге көнчелек хисе уята торган мизгилләр булмадымы? Тормыш иптәше ягыннан яисә инде тамашачы ягыннан язучылар булдымы? Менә нинди реакция иде? Тормыш иптәшеңнән һәм тамашачыдан. Тормыш иптәше менә әзгенә уйнап бетермәдең, тагын ныграк мәхәббәт хисләрен ташларга иде. Шаяру. Юк, әйтәм бит, ул лояль карый аны, ул бит сәнгать икәнен белә. Менә тамашачылар тарафыннан булды. Бер таныш ханымның әнисе булай дип әйткән, нишләп Филүс булай кылана микән, аның хатыны кая карый микән, нишләп хатыны шул клипта төшмәде микән, ул мәхәббәт хисләрен нишләп аңа белдермәде микән дип. Тамашачылар төрлечә карый шул. Алар кайчагында теге уйнауны, бу рольләрне чын барлык дип уйлый. Әлбәттә без аны төшергән мәлдә ул хисләрне тоерга тырышасың, әлбәттә, чөнки ул синең күзеңнән атылып торырга тиеш. Һәм Станиславский буенча син ышандырырга тиешсең. Әгәр дә син начар рольне уйныйсың икән, син начар кешене уйныйсың икән, син шул тиклем начар итеп күрсәтергә тиешсең. Сине тамашачы шул тиклем яратмаска тиеш. Менә ул бит инде нәрсә дисәң дә, ул сәнгать. Ул аннан ерак китеп булмый. Шунда яшәргә кирәк. Ялганмы юллар, ялганмы уйлар, юлларда күзем сүнгән бар утлар. Кайдан эзләргә, кайда эзләрем, язмыш ник сукты Солар кирәк акмый, солар кирәк
Язмышымда язганны күрәм мин. Назлы сүзләрең синең йөрәгемнең түрендә генә. Уйларымда сөйләшәм мин синең белән әле дә. Клипка килгәндә син бит инде шунда яхшы уйныйсың, ышандырасың. Димәк, синдә әле җырчы роле генә түгел, әзрәк кенә булса да, ничек булса да, актерлык сәләте дә бар. Ул балачактан мин дөресен әйткәндә җырчы түгел, ә минем бигрәк тә актер буласым килде. Нишләптер анасың җыр белән китте, ул теге конкурсларда катнашып, җыр конкурсларында, анасың дәвам итеп консерваториядә укып, әлбәттә укымыйм, ләкин дип әйтмим, хәтта шушы консерваториядә укыганда бит төрле спектакльләрдә куйдык. Менә Башмагым спектаклендә шулай анда уйнарга да җырларга кирәк. Аннан теге оперларда Евгения Онегина, Ленскийны җикмәргән Алтын чәчтән. Шуңа күрә мин үземнең актерлыкка булган мәхәббәтемне дип әйтәм, менә шушы спектакльләрдә, шушы оперларда мин күрсәтә алдым. Менә җырга килгәндә хәзер инде сорап узасым килә, сине күп кенә очракта татар эстрадасының алтын тавышы дип әйтәләр, мактыйлар. Менә бу сиңа күңелгә менә инде булса барыбер рәхәтлек бирәдер дип уйлыйм. Дөрестән дә шулаймы? Дөресен генә әйтәм, ул бер яктан рәхәтлек бирә, бер яктан кыйынсыну. Чөнки һәрбер тамашачы өчен үзенең яраткан җырчысы бар. Һәм ул яраткан җырчысы аңа алтын тавыш. Ул шуны гына әйтик, менә алтын тавыш итеп күрә. Бу исемне кайчандыр ничәдер еллар элек бер язма дип әйтәм, статьяда чыккан иде ул, Татарстанның алтын тавышы дип. Һәм шуннан калды инде ул ярып ул исем. Әлбәттә мин каршы түгел исемгә. Мен алып та аталмыйм, аны бүтән кеше дә үзем дә алмадым, алып та аталмыйм. Кушканнар икән кушканнар. Ләкин моның үзенең бер әле асулы бар. Аны әгәр дә шулай дип сине сәхнәгә чыгаралар икән, аны һәр вакыт имтихан биргәндә раслап та торырга кирәк. Сине без инде классик җырларны башкаручы дип тә беләбез, эстрада җырларына караганда. Менә классик җырларны башкарганда җаваплылык зуррак сизелә менә эштә. Бүтән юнәлештә дә бер тигез. Элек мин уйлыйдым, классик әсәрләрне башкарганда шул җаваплылык хисе көчлерәк дип. Юк. Эстрада әсәрләрен башкарганда аның һәр юнәлешнең үзенең үзенчәлеге була. Шуны менә халык җырын җырлаганда әлбәттә анда бормаларны дөрес, һәрберсендә һәрбер юнәлештә әле интонация дигән нәрсә бар. Эстрада манерасына күчкәндә шулай ук нечкәлекләре бар динамика дигән нәрсә, пиано, форте. Шуңа күрә һәрбер юнәлештә башкару, әсәрләрне башкару җиңелдән бирелми. Беренчедән аны җырчыларга да менә бер төрле подсказка дип әйтимме, һәр вакытта сүздән барырга кирәк. Классик әсәрен җырлыйсыңмы, теге бар бит тамашачы кайчан әйтә. Бу классиканы, бу операны аңламыйбыз, чөнки анда теге сүзләр аңлашылмый, анда сузаларда сузалар, анда вакырларда бакыралар дип әйтәләр. Менә шул очракта да үзеңә әйтергә кирәк, иң башта сүзне җиткерергә тырышырга кирәк. Чөнки анда бит сүзләр бар, мәгънә бар, димәк. Менә шушы мәгънәне тамашачыга җиткерә белергә кирәк. Классик әсәр бул, халык җырымы, әле эстрада әсәреме? Башыннан азагына кадәр син художникларга тиешсең. Без инде сине профессиональ җырчы итеп беләбез, белемле аспирантураны бетергән. Хәзер укытасың. Күп кенә очракта сиңа төрле солянкаларда, төрле концертларда, төрле артистлар белән очрашырга туры килә. Синдә бар микән менә шундый сыйфат? Белемле булмаган артистлар белән, җырчылар белән аралашканда ничектер истән карау дип әйтик микән, башка төрлерәк карау бар микән анда бер? Юк, өстән карау түгел, өстән карау булырга тиеш түгел, чөнки кемдер бит әле башлап кына килә. Ул әйтик авылдан чыккан, ул менә Ходай Тәгаләдән биргән аңа таланты бар. Ләкин ул аны эшкәртеп бетермәгән үз тавышы. Бәлки ул тавыш әле өлгереп тә бетмәгәндер. Ул бит тавыш шулай әле үз урынына басканчы хәтта берничә еллар үтә. Мин хәтта ничә дистә еллар үтә дип әйтергә мөмкин. Шуңа күрә җырчы әгәр дә үзенең бу җырчылык
юнәлешен профессиональ дәрәҗәгә җиткерәсе килә икән, ул әлбәттә үз тавышы өстендә эшләргә тиеш. Ул аны профессиясе итеп күрергә тиеш, хобби итеп түгел. Шул очракта минем бу кешегә әлбәттә ихтирам арта. Кемдә булса, ярый, кирип чыгып, шунда җырлап чыгарга ярый инде, шунда ярамаган инде безнең тамашачыга дип сүз чыгарса, бу әлбәттә күңелне кайтара. Аннан соң бар тырышчылар әлбәттә тырышалар, ләкин бик килеп чыгып бетми. Анда да тукталмаска эшләргә, аннан соң теге кешелеклек сыйфатлары бар. Аларындан маска. Кешенең гомумән үстән карарга ярамый. Үзең каян килгәнеңне, үзең нәрсәләр үткәнеңне онытырга ярамый бит. Менә шуның күбе миңа калса кешедән көләргә ярамый. Ул көләргә әгәр мөмкин теге шутка өчен теге ләкин шуңадан соң моментально дип әйтергә кирәк, гафу итәргә кирәк. Менә сине йолдызлык шире якканы бар микән? Менә бу иҗат Юкмады. Һәр берсе белән теге һәр килеп эндәшкән кеше белән тигез рәвештә сөйләшәм. Ничектер юк инде. Корона юк. Миңа калса әле бераз җитеп тә бетми әле менә шу. Бер йолдызлык шире юккан берәр артист белән сөйләшеп сорарга иде. Ничегрәк шуны әзрәк булдырырга микән дип. Синең конкурентлар бар микән менә? Конкурентлар булмый түгел, ул һәрберебездә конкурент инде. Без бит инде барыбер нәрсә дисәң дә шул бер эп яртыннан дигән кебек, менә шул бер буханка эпине менә шулай бүргәләп чыгасың бит инде. Нәрсә дисәң дә тамашачы һәрберсе үзенә җәлеп итәргә тырыша. Шуңа күрә дә бит әйтәм, артистлар бик бүлешеп бетми үзләренең серләре белән. Ул шулай дөрес, ул конкуренция дигән нәрсә булырга тиеш, ул бер-береннән карап төке булырга тиеш ак көнчелек. Менә ул булдырала, мин дә булдыралам дигән. Ул булдырала, аны атырга кирәк дигән сүз түгел. Алла сакласын. Шуңа күрә ул булдырала, мин дә булдыралам бит дип, менә шулай ярыш булганда, конкуренция булганда, әлбәттә сыйфат арта. Җырчы кешенең бит инде ике кулына бер эш җырлау. Ул әгәр дә шуны да авыз ачып басып тора икән, ул димәк эшләми гомумән. Иртән тордым, мин ашап утырам, мин бәдрәфкә барып килдем, мин машинада китеп барам. Мин андый нәрсәне аңламыйм. Күп кенә артистлардан аермалы буларак син укытасың да әле. Синең бердән-бер укучың бар, ул да булса Рамил Әймәдинов, безнең яшь популяр җырчы. Ничегрәк вакыт табасың? Ни өчен берәү генә менә шундый сораулар тиз туды? Ни өчен берәү генә? Чөнки вакыт чыннан да безнең бит тыгыз. Әле бит мин укытучы гына түгел, мин җырчы, әле һаман гастрольләр белән, иҗади сәфәрләр белән төрле якка чыгып китәбез. Әлбәттә күп кенә укучылар алып була ул, ләкин аларны укытмыйча, алар тагын килмәде инде бу дип сүгеп утырсалар, бу дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә берне алдым, бу минем өчен ул бер төрле практикада, әле киләчәктә бәлки ул Үзеңә дә кирәк. Үземә дә кирәк, чөнки укытканда үзең дә өйрәнәсең. Менә шундый кызыклы нәрсәләр җыр сәнгатендә бар ул. Плюс менә тәҗрибәле артист буларак сорысым килә. Тамашачыны нәрсә белән алырга була? Тавыш, матурлык, кием, белмим, харизма, күңелдәге халат. Менә синеңчә менә бу тәҗрибә буенча нәрсә белән алырга була? Бу шутлап киткәннәрең дөрес. Булар әлбәттә алар булса яхшы тамашачыга хөрмәт итәргә кирәк, яратырга кирәк. Югалып тормаска. Чыктың да менә нәрсә әйтергә, нәрсә җиткерәсең килә. Шуны алдан уйлап, җырыңның мәгънәсен тамашачыга җиткерергә тырышырга кирәк. Һәм иң алдан әлбәттә әйтеп киткәне иң мөһиме тамашачыны хөрмәт итәргә кирәк. Хөрмәт иткән чиракта тамашачы хөрмәт итәчәк. Менә шул, ул бумеранг сыман. Хөрмәт итү дигәндән инде ул да булса тамашачыны хөрмәт итеп чын тавыш белән фонограммасыз җырлау анысы инде иң беренче. Минем белгәнемчә син бик категоричны карыйсың ул яктан фонограммага. Үзең бер кашанда бер нинди мәҗлесләрдә, бәйрәмнәрдә җырлаганың юк дип әйтә аласың инде. Бу менә әйтик зур масштаблы ниндидер теге дөнья күләм масштаблы менә нидер чаралар үткәрделәр һәм
башыннан азагына кадәр анда фонограмма дип әйтәләр. Шул очракта әле ярый, миңа калса. Мөмкин булмаган очракта менә хәтта миңа әйтәләр стадионнарда диләр. Юк, менә мин һәр вакыт менә тырышам фонограмманы кулланмаска. Чөнки фонограмманы куллану ул менә ничек дип әйтәм, ул җырчы кешенең бит инде ике кулына бер эш җырлау. Ул әгәр дә шуны да авыз ачып басып тора икән, ул димәк эшләми гомумән. Ул студия кешесе булып чыга. Студияда гына яздыра да һәм чыгып халык алдында манекен булып басып тора. Бу үзеңне дә хөрмәт итмәү була инде, һәм тамашаны да хөрмәт итмисең. Ул акча түләп билет алып синең концертыңа килә, син шунда һаман фонограммага басып торсаң, миңа калса дөрес әйбер түгел. Мин аны аңлап бетермим аны. Ни кызыгы бар соң? Шунда чыгып үзеңнең рәхәтләнеп җырлап, менә тирләп пешеп җырлаудан менә шул кайф шуннан туа бит инде, шуннан ләззәт аласың. Филус, без сине сәхнәдә менә шундый лирик, менә шундый җитди артист дип беләбез, ләкин синең белән бераз танышкач, инде сәхнә артында да күргәч, син дөресен әйткәндә шундый приколист, анекдотлар да сөйләп җибәрәсең, син янда булган кешеләрне көлдертеп тә аласың. Димәк, син сәхнәдә башка төрле, сәхнә артында икенче. Сәхнәдәге һәм сәхнә артындагы Филус аерыла. Аерыла да, аерылмый да дип әйтәсем килә. Чөнки сәхнәдә шулай төрле җырлар җырлыйсың. Аның җитди җырлар бар инде, бар шаян җырлар бар. Шаян җырын җырлаганда бит инде теге җитди генә караш белән булай итеп шаян җыр җырлап булмый бит инде. Әлбәттә, анда бүтән алымнарны кулланасың. Сәхнә артында әлбәттә инде анда ничек дип әйтим, бер төрле генә яшәп булмый инде. Ул сәхнә артында ниндидер бер атылып алырга кирәк. Менә бер сплеск, менә шул сплеск булырга тиеш. Аннан соң мин яратам теге сәхнә артында менә эндәшмичә генә итеп бер точкага гына карап утырасым килми. Мин һәр вакыт теге кешене дә кайфын күтәрәсе килә. Кеше сиңа карап кайфы күтәрелсә, аннан соң аның сәхнәгә чыгарга дәрте, куәте артып китә. Теге ничек дип әйтим? Шул ук урысына кадәр радость дарит. Шатлык өләшергә. Синең җырларыңнан алып, Инстаграмда ниндидер бер видео күргәнсеңдер. Анда афроамериканецмысың, кемдер би, син үзең караңмы? Хәп, дәрдә әйттем, хәп. Хәзер дә тапырдату теге биеп калды дигән җырга инде ул 1000-нән артык миңа кеше җибәргәндер инде, аны WhatsApp аркылы җибәрәләр, Инстаграмда да җибәрәләр, контактта җибәрәләр. Нинди теге социаль челтәләр бар, һәрберсеннән җибәреп күрдеңме? Мин дә әйтәм, онытып бетердем инде хәзер, онытып бетерде дип. Ну, ишәт бик кызык килеп чыккан, шунда җырда туры килеп тора, теге кара кешенең биеп тә бигәндә туры килеп тора. Кайфны күрә торган һәм пиар да дөресен әйткәндә, шулай. Пиар дигәндә инде хәзер һәрбер артист бик яхшы куллана, ул да булса Инстаграм белән. Син дә үзеңнең теге эш кораллары буларак Инстаграмны кулланасыңмы? Кулланам, ләкин бик теге тыгыз рәвештә дип әйтәсем килми, чөнки ул бәлки теләк булырга тиеш, бәлки ул шундый кеше булырга тиештер инде. Менә кайбер кеше бит, менә мин иртән тордым, мин ашап утырам, мин бәдрәфкә барып килдем, мин машинада китеп барам. Мин андый нәрсәне аңламыйм. Мин теге әгәр дә кызык булса ниндидер, менә кызык хәл, әйтик, теге артистлар арасында нидер сөйләшү һәм шунда артист нидер кылана или үзеңнең белән нидер менә тау башында, кыя башында бер видео кызык итеп кенә төшердек һәм Инстаграмга куйдылар да бөтен кешенең кайфы күтәрелеп, шалтыратып язалар инде кайберсе кызык килеп чыккан шундыйрак кызыклы видео сюжетлар куйсагыз иде дип кызык бит инде. Менә шундый кызыкларны куйсалар, әлбәттә кайф күтәрелә. Авылай синең машинада китеп баруың теге нинди макияж ясаган бул, нәрсә эшләгән бер теге нәрсә ашаганыңны миңа калса бу ансы артык дип уйлыйм. Син инде безнең күп премиялар иясе, ул да булса Татар җыры фестивале, ТМТV премиясе, әлеге фестивальләр татар эстрадасында зур урын алып торалар. Гомумән андый премиялар кирәк микән? Бәяләү ягыннан ничегрәк икән? Синең фикерең ничегрәк? Артистларны миңа калса ул менә артистларны җыеп, ничектер менә шундый бер уртак концерт оештыру, ул ничек әйтсәң дә ул яхшы идея дип әйтәм. Һәм инде татар җырында да менә 2 тапкыр катнашырга туры килде, ТМТV премиясендә дә катнаштым. Ул үзара менә артистлар белән аралашу,
тамашачыларга да миңа калса кызык инде. Теге бер генә артист күрми, берничә артист күреп кайта. Бик миңа нормаль күренеш. Мин анда ничектер ял итеп, аралашып, һәр кеше үзенең җырын чыгып тамашачыга тәкъдим итә. Һәм бу оештыручылар ягыннан аларга да рәхмәтләрне белдерәм. Чөнки менә алар бит тараф калмыйлар җырчыларның иҗатларына. Теге бер бәялиләр беренчедән һәм икенчедән нәтиҗә ясыйлар. Бу бит инде татар җыры, TMTV премиясе, алар бер төрле артистларның ел барышында булган нәтиҗәләре. Бер җыр белән генә күрсәтергә туры килсә дә, ләкин ул берникадәр нәтиҗә ясау. Һәм оештыручыларга да бик үз рәхмәтләремне белдерәм. Һәм киләчәктә дә шундый проектларны оештырырга уңышлар телим. Филус, безнең инде әңгәмә әкрен генә тәмамлана, ләкин сорап каласым килә, синең үзеңнең махсус менә тавышны саклар өчен, яисә тавыш югалган очракта нинди усуллар бармы, нинди булса теге яшерен секретлар бармы икән? Менә үзеңдә искә алып торасың бит инде. Сөйләшеп утырабыз, тавыш үзеннән үзе барыбер бетә. Ул шулай ул концерт алдыннан да гомумән теге бик артык сөйләшергә ярамый. Тавышның саклау шул, тавыш барыбер арый ул. Чөнки без һәр вакытта да теге бүтән шартларын да үтә бетерә алмыйбыз. Әйтик, ул салкын ярамый, ул эссе дә ярамый. Ул җылымса гына дип әйтик, нәрсәдер ашыйсың, эчәсең икән. Ул шулай ук теге артык теге сөйләшү дә бик әйбәткә түгел. Шуңа күрә тавыш ярата ул тынычлыкны, ул әзгенә теге сөйләшмичә торып молчать диләр инде менә бездә укытучылар. Молчать димәк, тавыш арып китте икән, бик әкрен генә шулай сөйләшеп, саклап, берничә хәтта чаралардан баш тартырга кирәк, чөнки тавышның ял итүе, чөнки әле ул берничә киләчәктә дә берничә еллар, берничә түгел, күп еллар телисе килә тавыш җырлардай булсын һәм ул һәр вакыт әзер булып торсын өчен тавышны саклау кирәк шул. Менә шушы киңәшләрдә без синең белән тукталырбыз. Рәхмәт килгәнеңә. Рәхмәт менә шулай чын җаваплар биргәнең өчен. Ниһаять син белән очраштык. Сиңа да ошагандыр дип уйлыйм. Һәм инде безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итсәң дә була. Үзеңнең теләкләрең дә бардыр. Бик зур рәхмәт, Дамир, чакырганыгыз өчен беренчедән. Инде чыннан да безнең күптән инде сөйләшеп йөргән һәм теләгебез тормышка ашты, күрештек һәм нинди урында бит. Инде атмаган пистолетлардан да аттык дигәндәй. Тамашачыларга шуны әйтәсем килә, бер-беребезне ихтирам итеп, бер-беребезне яратып, кадерләп, бердән булып милләтебезнең телен, динен саклап, бары тик шатлыклы, куанычлы хәлләрдә генә күрешергә насыйп итсен. Инде күпләребез аяз булсын, концертларга йөрегез, без сезне һәрвакыт көтеп калабыз, чөнки без һәр артист тамашачы алдында ул җаваплы һәм үзенең концертларын тырышып, эзләнеп, үзенең булган барлык көчен, дәртен шушы концертларга сала һәм инде сезне көтеп кала. Мин дә шул кешеләрнең, шул җырчыларның берсе. Рәхмәт итегез. Рәхмәт бик зур һәм инде пока-пока. Бүгенге шулар. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин, Лилия Гимаддинова, сезнең белән сау булашам. Ә минем белән очрашуны көткән арада безнең социаль челтәрләрне күзәтеп барыгыз. Телеканалның анонслары, тапшырудан кызыклы мизгелләр, яңалыклар биредә. TMTV аккаунтларына язылыгыз. Ә бүгенгә пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.